Саламатсыз кадерле тамашачылар. Эфирда лайыклы хит тапшыруы һәм бүген 1 сәгать дәвамында сезнең белән мин Аида булырмын. Бүгенге тапшыруда сезне җырчыларның Instagram сәхифәләрендәге кызыклы яңалыклар һәм студиягә киләчәк кунаклар белән очрашулар көтә. Исегезгә төшерәм, яраткан җырыгыз өчен Майдан ТВ сайтына кереп тавыш бирегез. Тавышлар көн саен кабул ителә. Вәли Фәзләхмәтов җырчы гына түгел, менә дигән спортчы да әле ул. Күптән түгел Вәли улы Мөхәммәд белән сноубордта шуган. Ял көнен табигатьтә үткәрдек, рәхәтләнеп тау шудык. Ялларыгызны күңелле генә түгел, файдалы итеп тә үткәрегез дип киңәшләрен бирде Вәли. Ак яулык бүләк иткән беренче елмаюыңда шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга. Күз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бер нидән дә, Аллаһтан гына куркып. Балкы әле бар дөньяга, исламның нуры булып. Ирең үзлеп сөя сине, куйныңда күпме бала. Син бит якты җир йөзендә, иң бәхетле ана. Бала булсаң син асылы таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Иманың бер күлеп тора һәр кигән киемеңнән. Бар мөселманнар ярата син өчен күңеленнән. Патшаларда, дәрвишләрдә башы я синең алда. Шын мөселман кызы гына бәхетле була ала. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз сул һәр төштә. Яннарыңда сакта тора гаскәр фәрештә.
Россиядә халык арасында Instagram юкка чыга икән дигән имеш-мимешләр йөри. Шуңа күрә артистлар башка социаль челтәрләрдә үз сәхифәләрен ача башлады. Дилия Әхмәтшина да ВКонтактедагы сәхифәсенә чакырды. Анда иҗатым, тормышым, уй-фикерләрем белән уртаклашырмын ди җырчы. Сүз уңаеннан Майдан каналы да Телеграмда рәсми каналын ачты. Сез дә кушылыгыз, дуслар.
Дуслар, бу айда хит-парадта минем башкарудагы кайтарасы килә яныма җыры катнаша. Әлеге җырның көен Айдар Тимирбаев, сүзләрен Айдар Минхаҗев иҗат итте. Йөрәгемнең бер өлеше булган бу җыр өчен тавыш биргән һәр кемгә зур рәхмәтемне белдерәм. Бүген миңа әллә ниләр булды, өзгәләнеп сине сагынам. Үзем бит аңлыйм анда сыман, сагынудан инде арылган. Бүген миңа әллә ниләр булды, күңелемә сагыш агыла. Сине генә йөрдем сагына, алга таба яши алыр өчен, я койлардан алыйм сабырлы. Бүген миңа әллә ниләр булды, күңелемә сагыш агыла. Сине генә бары сине генә кайтарасы
Фәхреддинова авылда бер туган апалары белән төшкән фотосурәт урнаштырган. Безгә карагач, нәрсәгә күзегез төште дип сораган Рәмилә. Instagram дуслары исә күлмәкләрегезгә дип җавап биргән. Чынлап та фотода 3 игезәк кыз утырган шикелле. Барысында да бер төрле күлмәк, берсеннән берсе чибәрләр. Нәкъ хикәяттәге сулы кызлар кебек. Icmahımlı min taptım Süyü tulu gözlerinde Bir kürde min baktım Sinde mine kız attım Minne sine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Sinde mine kız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Günlerinde yap yaktı Dünlerinde yap yaktı Mehabbeti taşıp durgan Tağım bir tağım attı Sinde mine kız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Tağım attı ay kalktı İğrinlerine tatlı İğnelerinin irkesinden Yüreğime ut kalktı Sinnemine kız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Sinnemine kız attım Minnesine kız attım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Kükreğimde sönüp barban Hislerimle uyattım Алсу һәм Азат Фазлыевлар «Бәхетле бул, рәхмәтле бул» дип исемләнгән яңа җырларына клип төшерде. Бу гадәти булмаган премьера, чөнки без аңа 1 ел әзерләндек ди Алсу. Яңа җыр һәр кешенең күңеленә барып җитәр дип ышанабыз. Клибы да зур мәгънәгә ия, диде Фазлыевлар. Yazar aldından oyla Söyler aldından tınla Yürek bilen hal etkenler Her vakit dürüst bula Bir kimden birini köteme Sirlerini bilgirtme
Havalarda yıldız sanap boşqa ömrün öteme. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм атыр теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Үзеңне кадерлә, дөресен генә сөйлә. Кем генә булса да аңа бары яхшылык телә. Бер кайчан төшмә түбән, тырыш булырга өйрән. Уңышларга ирешүләр барсы тора үзеңнән. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Зарлануны үз итемә, миннән булмый дип әйтемә. Вакытынан алда килеп, бәхет йомгагын сүтемә. Иркен сулап яшәргә, булдырырга яшенәргә. Үрнәк булып, кирәк булып, җирдәге кешеләргә. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Бәхетле бул, рәхмәтле бул, үз тормышыңны ярат. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Теләм матур теләкләреңне, җирләр күкләргә карап. Гадәттә бәйрәмнәрдә яки ялларда һәркем туган ягына әти-әнисе, туганнары янына кайта. Җырчы Ирина Сайфуллина да яз бәйрәмнәрендә гаиләсе белән туган ягы Оренбургка кайтып килгән. Рәхәтләнеп ял иттек. Ни дисәң дә туган як һавасын берни дә алыштыра алмый ди Ирина. Таллар җырлый таң аткач, моңлана кояш баткач. Тал кызлары ни хәл итсен, сандугачны шаткач. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк. Яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе тал тирәк, тирәк арасы сирәк. Яннарыңа барам дип ашкынып тора йөрәк. Чишмә буе таллары, талларның шаулаулары, сандугачның сайрап-сайрап диң ярын сайлаулары.
Yanlarına barım deyip aşkınıp tıra yürek. Şişme buyuna kelgen, sindir ul bägir kayımны, tilim-tilimlep tilgen. Şişme buyu tol direk arası sirek, yanlarına baram deyip aşkınıp tıra yürek. Şişme buyu tol direk arası sirek, yanlarına baram deyip aşkınıp tıra yürek. Şişme boyu tol direk arası sirek, yanlarına baram deyip aşkınıp tıra yürek. Şişme boyu tol direk arası sirek, yanlarına baram deyip aşkınıp tıra yürek. Aşkınıp tıra yürek. Aşkınıp tıra yürek. Лайыклы хит тапшыруында кунакта Татарстанның ат казанган артисты Алинә Сафиуллина. Сәлам, Алинә, ничек кәефләр? Яз килгәне сизеләме сиңа? Исән майыды. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Язны әлбәттә күңелебез белән көтәбез. Көннәрне санап көтәбез. Язны гына түгел, җәйне дә көтәбез әле. Килә әлбәттә, тизрәк килсен иде. Амин, амин. Алинә, күптән түгел Татарстанның ат казанган артисты исеменә лайык булдың. Бу исемне алу озак көтелгән вакыйга идеме? Нәрсә дип әйтим инде? Барлык җырчы, барлык артистта бу мактаулы бүләкне көтәдер дип саныйм инде мин. Без инде 16 ел инде мин җырлыйм. Төрле вакыйгалар булды, төрле җирләрдә эшләп алдым дигәндәй, Барс Медиа белән дә эшләп алдым, үзем дә эшләп алдым. Аңарча әле мин 7 йолдыз проектында да эшләгән идем, Аксу студиясында да эшләгән идем. Белән хезмәттәшлек иткән идем инде. Әлбәттә, бик шатландым, бик рәхәт. Булай көндәлектә йөргәндә әллә нинди үзгәрешләр сизмим, әмма җырларга чыкканда, ат казанган артист дигән исемне әйтеп чыгарганда, башка төрлерәк хисләр кичерәсең. Артист өчен исем алу ни дәрәҗәдә мөһим дип уйлыйсың? Артист өчен исем алу ул синең хезмәтеңне бәяләү дип уйлыйм. Тамашачылар алдында сәхнәгә чыкканда дагын икенче төрле хисләр кичерәсең, тамашачы дагын мөгаен башка төрлерәк кабул итәдер дип уйлыйм инде мин. Шулайрак. Шулайрак тирәе. Менә 16 ел элек сәхнәгә аяк баскан Алинә хәзерге Алинәдән нәрсә белән аерыла? 16 ел элек сәхнәгә басканда Алинә чеп-чи авыл кызы иде әле ул. Бик каты, куркак идем, бик тавышларым гөлдә калтырыйдыр сәхнәгә чыкканда. Венера хатында укыдым бит инде мин ул вакытта әле мин студент идем. Венера хатны мин бик каты ачуланадыр, дәрестә кычкырып, кешечә ничек тиеш шулай җырлыйсың, ә сәхнәгә чыккачны бөтен өйрәнгәнеңнең 90% кайдыр ишода битә син, мине бик сүгәдер ул. Хәзер инде мин еллар уза, мин шорланам дим, соң инде шушы 90%-ның ичмасам бер 30%-ын гына төшереп калдырырга тырышам инде. Калганнарын сәхнәгә үзем белән алып чыгарга тырышам. Иң беренче сыйфатымны әйтәм, тыйнак дип әйтәләр мине. Менә тамашачылар үзләре әйтә, сәхнәгә чыгарганда да шулай дип әйтәләр. Мин үземне дуслар, якын кешеләр арасында улай тыйнак димәс идем. Мөгаен кеше күз алдында артист буларак мин тыйнактыр мөгаен башка артистлар белән чагыштырганда. Икенчедән, мин үземне тик тора алмый торган кеше дип әйтер идем, чөнки өйдә озак тора алмыйм мин.
Бар бит менә кешеләр өйдә торалар көннәр буе, анда йөриләр, китап укыйлар, телевизор карыйлар, мин алай эшли алмыйм. Эшсез тора алмыйсың. Тора алмыйм, мин турам да нәрсә булса эшләргә чыгып китәм. Менә эшләрем беткәч ял итәм дим. Менә Алла бирсә минем берәр ике шаротнадан ул тыгыз эшләрем бетергә тиеш ял итәм дигән үземә сүз биргән идем. Килеп чыгырмы юкмы дип көләләр инде миннән якыннарым, тик тора алырсың икән син дип. Менә шундый хыялым бар, бер-ике атадан соң үземә генә багышлап, иркенләп кенә бераз яшәп алырга. Өченче сыйфат миңа психологлар әйтәләр, җырчылар күбрәк хис белән эш итәргә тиеш дип әйтәләр инде. Ә мин күбрәк санап эш итәм. Менә бу эшне эшләсәм булай булырга тиеш микән, булыр микән, булмас микән? Менә шул әйбер мине бераз туктатып тора. Иҗатта да бар ул минем әйбер. Алина, хәзер сиңа берничә музыкаль сорау бирәм, аларга тиз арада җавап бирергә кирәк. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Георгий Ибушев кайсы районда туган? Минем белүемчә Мамадыш районында туган. Әйе, дөрес. Шунда концертларда очрашкан бар инде, кем хәтерләр. Дженнифер Лопеска ничә яшь? 42, 52, 62 Дженнифер Лопес бик искитмәле хатын-кыз ул. Мин аны Инстаграмда карап барам. Миндә язылган әйе. Миндә карап барам. Бик мактыйлар аны бөтен җирдә. Яхшы сакланган дип 42 өчен яшерәк тормагайны. Мөгаен урталыктадыр, 52дер дип уйлыйм. Әйе, дөрес әйтәсең. Саксофон уен коралы ничәнче елда уйлап чыгарылган? 1704 яки 1842 елдамы, ничек дип уйлыйсың? Соңрак датасын әйтеп карыйм әле мин, 1842. Әйе, дөрес әйтәсең, 1842 елда Адольф Сакс уйлап чыгарган. Менә аның исеменә багышлап, исемдә кушканнар икән. Әйе. Моңнар кайтсын авылга җырын кем язган? Резван Хакимов яки Зөлфәт Хаким? Стилистикасы буенча Резван Хакимов дигән дип уйлыйм. Әйе, нәкъ шулай. Алина, җырны дәвам итәле. Сандугачым очасыңмы кипте инде күлләрең, синең янга барып кайта һәр көнне күңелләрем. Дөрес. Җавапларың өчен бик зур рәхмәт, Алина. Уңышлар теләп синең белән сау булашабыз. Бик зур рәхмәт Аида, бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгыз өчен. Хөрмәтле Мәйдан каналы һәм инде хөрмәтле тамашачылар, минем җырым өчен, уй хисләрем баран җыры өчен лайыклы хит тапшыруында миңа тавыш бирсәгез, мин сезгә бик тә рәхмәтле булырмын. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Карлы яңгыр ява, сагышларга сала, ялгызлыкта калган җанымны. Телә бәгыремне, үзә үзәгемне, югалтулар сөйгән ярымны. Ой хисләрем буран, юлларымда тыман, еллар каплы юзган гомерне. Уйлыйм үткәннәрне, сөю исән әле, күңел көтә һаман үзеңне. Карлы яңгыр яума, хисләремне юма, ялгыз итмә кабат җанымны. Мәхәббәткә тимә, юлларымны күмә, адаштырма сөйгән ярымны. Уй хисләрем буран, юлларымда тыман, еллар каплы юзган гомерне. Уйлыйм үткәннәрне,
Сафлык теләп дөнья бәрхет шәлен ябына Карлы сукмак буйлап сөйгән ярым килә яумый торчы сөю хакына Ой хисләрем буран юлларымда туман еллар каплы юзган гомерне уйлыйм үткәннәрне сөю исән әле күңел көтә һаман үзеңне уйлыйм үткәннәрне сөю исән әле күңел көтә һаман үзеңне күңел көтә һаман үзеңне Башкортстан кызы Азалия Вәлиева концертларын башлап җибәрде. Җырчы тәүге программасын Әскәр авылы халкына тәкъдим иткән. Аллага шөкер, тамашачы җылы кабул итте. Хәтта кушылып җырлаучылар да булды ди Азалия. Җырчыга уңышлы гастрольләр, имин юллар телибез. Алда томан, артта томан, бер мәлдә никтер тукталып калам, тукталып калам. Юк шигенем, юк тукталмыйм, хыялга атлар, сукмаклар табам, юлларны табам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем тиккән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Мине көчсез, мине бахыр дип уйламагыз, бер вакытта да чабам бәхет каршысына күңел төшсә дә, көчем бетсә дә, кояш батса да. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Давылдан соң көн аязып, кояш балкыса, дөнья нурлана, җиһан нурлана. Нурын сибәр кояш булып, шатлык өләшеп, яшик дөньяда, яшик дөньяда. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам. Йөрәгем типкән чагында, сулышым алган чагымда, бәхетем янда булганда, тукталмам да тукталмам, тукталмам да тукталмам.
Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Венера Ганиева Instagram дусларына яңа җырын тәкъдим итте. Сүз Зөлфәт Хәким сүзләренә һәм көенә иҗат ителгән Елга җыры турында бара. Җырны тыңлаучылар моңлы һәм мәгънәле җыр, искиткеч башкару, матур җырлыйсыз дип фикерләрен язган. Appak karlar yava kazanıma Akmağınarda eri akkalam Min özümde akkar bürtügüdey Mыңнар kışağında şaykalam Mыңнар kışağında şaykalam Aklıqına barı saflıqına Delim sima delim kazanım Akımetim kebek akarlarda Devgizler salıp uzamım Karlar yawa salmakına Tüngü utlar bilen oynaklap Kar astında yata kalan külü yüreğinde Tiren sır saklap yüreğinde tiren sır saklap Aklıqına barı saflıqına Delim sima delim kazanım Akımetim kebek akarlarda Devgizler salıp uzamım Kümerinde karlar izlerimle Adaşmasın varır yollarım Karlar tügel güyemimde salıp Bitirile yaşlık yıllarım Bitirile yaşlık yıllarım Aklıqına barı saflıqına
Марсель Нургалиев җырчы гына түгел, әмнә дигән рәссам да. Соңгы арада ул яз килү белән илһамланып, яңа картиналар иҗат итә башлаган. Сүз уңаеннан Марсельнең Мәйдан телеканалына багышлап ясалган картиналары да бар. Рәхмәт, Марсель, алга таба да калдырып китмәс илһамнар һәм зурдан-зур иҗат уңышлары теләп калабыз. Талдан талға қонасың, мұңлы келер сузасың. Ерегіме ойлар салма, қайда сен сандуғашы. Күзәтен талlardan сине, сойғуларыңны тыңла. Сүйгеніме хәбәр салшы, яратаманы шынылап. Сайрап жырласыла килә сандуғашым киеңе. Мөхәббәт аңлатыр идем бердән бер сөйгәнемә. Сайрап жырласыла килә сандуғашым киеңе. Мөхәббәт аңлатыр идем бердән бер сөйгәнемә. Birden bir sügənəmə Soyra sandуғашым Daldan dalğa qonasın Мұңлы килер сузасın Sandуғашым süyüləksiz Ömürlərim uzmasın Soyrap jırlasıla kile Sandуғашым kiyene Mөхəbbət anlatır idem Birden bir süygeneme Soyrap jırlasıla kile Sandуғашым kiyene Mөхəbbət anlatır idem Birden bir süygeneme Sayra sandуғашым Soyrap jırlasıla kile Sandуғашым kiyene Mөхəbbət anlatır idem Birden bir süygeneme Soyrap jırlasıla kile Sandуғашым kiyene Mөхəbbət anlatır idem Birden bir süygeneme Soyra sandуғашым Лайыклы хит тапшыру ахырына якынлашты, дуслар. Бүгенге чыгарылыш күңелегезгә хуш килгәндер дигән өмет белән мин Аида сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау буллашам. Мәйдан каналыннан аерылмагыз.